Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Санкт-Петербургда халыкара икътисади форумда Татарстан президенты Рустам Миңнеханов җитәкчелегендәге делегация катнаша. Тарихта беренче тапкыр Казанда спорт, фән, технологияләр, мавыктыргыч классик һәм цифрлы спорт төрләре буенча яңа халыкара турнир уздырырга килешенде. Октябрьдә Казанда халыкара төзелеш форумы уздырыла. Бу хакта килешүгә Рустам Миңнеханов, Россия төзелеш министры Ирек Фәйзуллин, Росатом генераль директоры Алексей Лихачев та кул куйды. Төзелеш тармагы проблемалары бурычлары турында да сөйләштеләр. Форумда Россия Дәүләт Думасының төзелеш буенча комиссиясе утырышы узды. Комиссия рәисе Рустам Миңнеханов тармак үзешенең төп юнәлешләре, ярдәм итү чаралары турында сөйләде. Газпромнефть белән килешүләр имзаланды. Робот техникасы буенча тармак компетенцияләр үзәген булдыру буенча Иннополис белән хезмәттәшлек итү турында килешүгә кул куелды. Бөек Идел юлы халыкара туристик проектын гамәлгә ашыру буенча хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Бу комплекслы макротерритория, ул заманча шәһәр яны һәм төбәк ара пассажирлар ташу белән тәэмин итүне күздә тота. Татарстан экология һәм табигый ресурслар министрлыгында шатлыклы статистиканы китерделәр. Соңгы 30 елда әйләнә-тирә мөхиткә зарарлы матдәләр чыгару 21%-ка кимәгән. Профильле ведомство республикада һаваның сыйфатын 16 метеостанциядә күзәтә. Экология министрлыгының чит кешеләре өчен һәр чак ябык метеостанциясе ишекләрен ачты. Монда барысы да автоматлаштырылган. Шунысы сөендерә. Соңгы елларда башкалада зарарлы матдәләрнең җитди артуы күзәтелми. 20 минут үткәннән соң без станциядә атмосфера һавасының сыйфатын карый алабыз. Шәһәрдә шундый 16 күзәтү станциясе исәпләнә. 16 стационар, 6 күчмә станциядә экологлар һаваның чисталыгын тикшерә. Шундый метеостанцияләр зур сәнәгать предприятиеләре янында да бар. Соңгы 30 елда барлык датчикларда һава чисталыгының уңай динамикасын теркәп бара. Уменьшение выбросов на 21,4%. Это говорит о том, что наша экономика... Һавада зарарлы матдәләр 21%-ка кимегән. Бу икътисадның экологик чисталыгы турында сөйли. Сәнәгать предприятиеләре экологияны саклауга зур игътибар итә. Шималны куллану арта бара бит. 30 ел элек 45 мең тоннадан арта күмер яндырсак, хәзер ул 240 мең тоннага җитә. Экологлар һаваның чисталыгын юхиди хезмәткәрләре белән бергә күзәтә. Ел саен 11 меңләп автомобильне тикшерәләр. Бензинның сыйфаты да яхшырды. Күпләр газ куллануга күчте. Гадәттә экология өчен аеруча куркынычлы зарарлы матдәләр автомобиль юлларына якын булган станцияләрдә теркәлә. В Казани на 2 передвижных экологических лабораториях по тем же маршрутам мы поставили... Казанда 2 күчмә станциядә формальдегид күләмен ачыклау өчен датчиклар куйдык. Һавада зарарлы матдәнең артуы күзәтелмәде. Һавада зарарлы матдәләр артуының аерым очракларын башка ведомстволар тикшерә. 4 очракта җинаять эше күзәтелгән. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Питрәч районыннан 16 яшьлек Даниил Спаттовка да ярдәм кирәк. Яшүсмер сирәк очрый торган чир белән авырый. Дәвалану курсын узу өчен шактый акча кирәк. Без аңа бергәләп ярдәм итә алабыз. Беренче карашка яшьтәшләреннән берни белән дә аерылмый. Бик тыйнак, яшәвен нык катлауландырган авыру турында сөйләргә күнекмәгән. Даниил сирәк авыру муковисцидоз белән чирли. Авыр сулый, шуңа хәлсезләнә. Дети с подобным заболеванием испытывают постоянное... Авыру яшүсмернең физик үсешендә үзен сиздерә. Ул тиз арый, хәлсезләнә. Бу актив хәрәкәтләнү мөмкинлекләрен чикли. Төгәл диагнозны 3 айлык чакта ук куялар. Шуннан борчулар башлана. Помогали врачи, мамочки, тоже такие же, которые у кого такие дети больные. Авыру турында белгәч, башта ни эшләргә дип югалып калдым. Интернеттан бу авыру дәвалау алымнары турында мәгълүмат карадым. Быел Даниил 9-нчы сыйныфны тәмамлаган. Булачак һөнәр турында әле җитди уйламаган. Тик кайчанда булса җиңелрәк сулау теләге белән яши. Спорт белән шөгыльләнергә хыяллана. Сейчас появился синегневая инфекция легких. Вакыт барган сайын проблемалар да арта. Үпкәсе зарарланган. Табиблар үпкәнең торышын саклау өчен препаратлар кулланырга тәкъдим итте. 1 миллион 261 мең сумнан артык. Бу Даниилны дәвалау бәясе. Гаиләнең шул кадәр акчасы юк.
5542 номерына дети сүзе белән СМС җибәреп, без бергәләп булыша алабыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлешкертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфон сайтларында. Ания Габадуллина, Гүзәл Зайнакова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Башкорт сәхнәсендә татар эстрадасы йолдызлары. Уфада ТМТВ татар телеканалының музыкаль премиясе лауреатлары ачыкланды. Премияләрне тапшыру тантанасы беренче тапкыр Казаннан читтә узды. Моның ни өчен Башкортстан башкаласы сайлап алынды? Ике республика артистларына, тамашачыларга әлеге истәлекле очрашу нәрсә бирде? Алдагы язмада. Кызыл килән җәелгән юл, камерутлары, кичле алкышлар. Барысы да иң яхшы традицияләр рухына туры килә. Башкортстан дәүләт концерт залы татар эстрадасы йолдызларын кабул итте. Көтеп алынган зур вакыйга. Бу хәтта артистларның кыяфәтләрендә, үзләренең тышларында да күренде. Шын бәйрәм ясау өчен стилистлар, визажистлар, дизайнерлар барысы да бик нык тырышкан. Ачылу тантанасын ТМТВ татар музыка телеканалы хезмәткәрләре Назыгөл Сыңгатова белән Байбулат алып барды. Уфадагы концертны тамашачылар турдан-туры эфирдан карады. Шуңа күрә келәмдә генә түгел, режиссер пультында да киеренкелек иде. Сәхнә артында призлар, артистлар алып баручылар. Уфа тамашачысы белән очрашуны һәр кайсы түземсезләнеп көтте. Настрой, все классно, все супер, вот репетируем, полный образ заходим, уже все, мне нам нравится уже. Зур Укранда башкорт курае, Уфа шәһәре күренешләре. Мәртәбәле концертны Башкортстанның атказанган артисты Зәйнетдин ачып җибәрде. Татар музыкаль премиясын тапшыру тантанасы 5нче тапкыр уздырылды. Уфа сәхнәсендә 1нче тапкыр. Оештыручылар әйтүенчә, бу күптәнге хыял булган. Ниһаять, хыял чынга ашты. Сезон күптән тәмамлануга карамастан, билетларны санаулы вакытта алып бетергәннәр. Здесь можно сказать, почему 7-я премия только в Уфе. Мы должны были... Ни өчен 5нче премия Уфада тапшырылды? Бу күптәнге теләгебез иде. Чөнки биредә безнең тамашачылар, безнең тыңлаучылар күп. Билетлар тиз арада сатылып бетте. Иң яхшы җыр авторлары, башкаручылар лаеклы бүләк алды. Тавыш бирү юлы белән җиңүчеләрне тамашачылар үзләре билгеләде. Уфа сәхнәсеннән барлыгы 32 бүләк тапшырылды. Кайбер лауреатлар өчен Уфадагы күчмә тантана туган якларына кайтуга тең булды. Залдагы аншлаг Уфада музыкаль премияның уңышы узуын раслый. Я русская, муж у меня татарин. Ну, мне нравятся песни татарские. Мы постоянно ходим на концерты. Артистлар һәм тамашачылар бердән фикердә. Бу очрашу һич шиксез кабатланырга тиеш. Оештыручылар аларны хуплый. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Уфадан. Мөселман өммәте өчен изге булган Корбан бәйрәме кайчан уздырыла? Татарстан мәдрәсәләрендә күренекле мәгърифәтче Шәһабетдин Мәрҗани кебек көрәш батырлары тәрбияләнәме? Бу сорауларга хезмәттәшем Мөршидә Җиһан җавап бирер. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Шушы көннәрдә Казан су буенда төзелергә тиешле Җәмигъ мәчетенең эскиз проектын эшләү буенча семинар узды. Казан экспертлары Татарстанда мәчетләр төзү һәм аларны бизәү традицияләренә кагылышлы төрле темалар буенча чыгышлар ясады. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин революциягә кадәр һәм бүгенге заманда төзелгән татар мәчетләренең көнкүреш шартлары белән таныштырды. Татар мәчетләрен бизәүдә архитектур, декоратив үзенчәлекләр турында сәнгать фәннәре докторы Гүзәл Вәлиева Сөләйманова, мөселман эпиграфикасы турында Үзбәкстан галиме Бәхтияр Бабаджанов сөйләде. Казан Җәмигъ мәчете эскиз проектын әзерләү халыкара конкурсында җиңүче июль аенда Корбан бәйрәмендә игълан ителә. Изге Корбан бәйрәме Татарстан мөфтиятенең казыйлар һәм гөләмәләр шуралары тарафыннан 8 июльдә була дип расланды. Милли китапханәдә беренче мәртәбә почта маркаларында ислам тарихы чагылышы күргәзмәсе ачылды. Туплаучысы Альберт Кадыров. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган маркаларны да тәкъдим итте. Экспозициядә 1950 еллардан алып 2014 елларга кадәр төрле мөселман илләре почталары тарафыннан чыгарылган маркаларны күрергә мөмкин. Күргәзмә уңаеннан белгечләр марка тарихы белән кызыксынучылар катнашында фикер алышуда узды.
شهاب الدين مرجاني، رضا الدين فخر الدين، ابن أبو علي بن سينا، الفارابي الحرزمي كبك غالملر، دنياga tanılgan مشهور غالملر. Bağışlangan bulsa ikincileri Müslüman arxitekturlarına, meşitlerine, üniversitetlerine bağışlangan markalar takdim edilgan. Июнь айы шаулап гөрләп үткән Сабан туйы бәйрәм истәлекләре белән күңелләргә кереп кала. Әлеге бәйрәмнең иң көтеп алган ярышы көрәш. Атаклы галимебез Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре дә оста көрәшче булган. Тирә-якта аны җиңүче табылмаган дип искәртә тормыш юлын өйрәнүче галимнәр. Мәрҗани кебек оста көрәшчеләр Буа мәдрәсәсендә дә укый. Мәдрәсә шәкерте Ислам Сәйит Моратов быел 2 тапкыр Сабан туйы батыр исемен яулады. Башта Яңа Тинчәле авылында, аннан Буа Сабан туйында яшьләр арасында батыр калды. Әдәм баласы өчен иң зур байлык сәламәтлек. Исламча сәламәтлек ул рух тынычлыгы һәм тормышта бар яктан иминлек дигән сүз. Барыгызга да рух тынычлыгы һәм иминлек теләп, бүгенгә саубуллашам. Әссәламу галәйкүм ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.